Шәриф Камал 1928 елда Казанда шушы фатирда яшәй башлый. Аңа шушы фатирның бирелүе очраклы түгел, чөнки бу вакытка ул инде татар әдәбиятының иң күренекле, хөрмәткә лаек язучыларының берсе булып таныла. 10 елдан соң 1937 елда ул Матур туганда исемле романын язып бастыра. Менә бу китап шушы романның иң беренче тәүге басмасы һәм инде шушы роман совет әдәбиятының иң күренекле әсәрләренең берсе дип санала. Шәриф Камалның шушы фатиры ул башка бик күп шәхесләрне дә хәтерли торган киңлек. Чөнки биредә Салих Сәйдәшев, Кәрим Тинчурин, Кавый Нәҗмиев, Фәйзулла Туишев кебек шәхесләр бик күп затлы кунаклар булган һәм бу йортта шушы фатирда, шушы өстәл янына утырып, күп кенә язучылар үзләренең әсәрләре турында фикер алышканнар, Шәриф Камал белән аралашканнар, аның киңәшләрен ишеткәннәр. Шуңа күрә әлеге 3 бүлмәле фатир ул безнең татар әдәбият тарихы өчен бик тә әһәмиятле булган.